Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен мин мәркәзебез Казан шәһәренә юллыйм. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен Николаевка районы Зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аниса Хәнәфи кызы Бахметова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен аңа газиз әнисе Загирә апа юллый. Инде үзем улыгайган көндә баламның затлы юбилеена җитешүен күрү олы бәхет ул. Сөекле кызым 55 ел элек салкын кыш аенда туып, бар җиһанымны җылыткандай булды. Кичкенәдән үк бик тырыш, сабыр, акыллы булып үсте. Күз нурым бик тиз кул астыма кереп, олы ярдәмчемә әверелде. Нинди генә эшкә алынмасын, барында җиренә җиткереп эшли алды. Мәктәп, аннары уку йортын тәмамлап, кулына дипломын алгач, гомер юлында үзенең булачак тормыш иптәше, кадерле киявем Рим Җәүдәр улын очратып, матур гаиләләрен кордылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике улларын тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде өлкән уллары хәрби институт тәмамлап, Мариэлда хезмәт итә. Кече улы бүгенге көндә Суворовский училищеда курсант. Ике уллары да әтиләре юлыннан атлап, аларны сөендерделәр. Киявем инде майор дәрәҗәсендә лаеклы ялга чыкты. Кызым исә бар гомерен балаларга тәрбия бирүгә багышлап, балалар йортында психолог булып эшләп, атаклы хезмәт ветераны исеменә лаек булып, шулай ук лаеклы ялга чыкты. Кадерле, яраткан балам, гомер барышында синең өчен бер генә дә йөземне кызартмадым. Киресенчә, һәр вакыт синең белән горурланып, сезнең өчен шатланып кына яшәдем. Бүген тормыш исемле укытучы үзе синең көндәлегеңә 2-5 куя. Бу билгеләргә син дә, гаиләң дә Аллага шөкер лаексыз. Алда да балаларыгызның хөрмәтен, рәхмәтен күреп яшәргә язсын. Аларны да парлы итеп, никахларын укытып, оныкларыңны күрергә дә насыйплар кылсын. Тырышлык куеп тапкан малыгызның, җыйган тормышыгызны үзегезгә парлы килеш, тулы исәнлектә, нык иман, аек акыл белән биләргә язсын. Мин синнән 1000 риза булып яшим. Татлы балам, юбилейда котлап, сиңа юллыйм ихлас теләкләр. Күп булыр ул тантанаң көнендә ихлас килеш биргән бүләкләр. Миннән теләк тыныч кына яшәп, гаиләң белән бәхет биләргә. Парлы килеш бала оныкларның шатлыкларын алда күрергә. Матур уздың биргән гомер юлын, күзләрем генә бер үк тимәсен. Гаиләгезнең яннарына бер дә кайгы хәсрәт җиле килмәсен. Сезнең кунакларга кайткан мәлне һәр вакытта көтәм сагынып. Каршы алам улуг кунаклардай бәхетемнән канат кагынып. Ана бәхете була паласында, синеке дә булсын ул балам. Шул теләктә юбилейда котлап, бүләккә мин матур җыр салам. Хөрмәтле Аниса Хәнәфиевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә. Һәм узаттым сине зур елларга, язмышка юлсын дип кенә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп кибә йөрәгем, кабул булсын һәр бер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп кибә йөрәгем, кабул булсын һәр бер теләгем. Тәрбияләп кенә үстердем, тамырлары ныклы булсын дип, яшәү өчен сиңа көч бирдем.
bir tilagim. Күз алмасы, күз корасы кебек, қадірлі дә бола ғазизді. Тіләккәйім башқайына хәсрәт, қайғы соғыш келмәсін бірдә. Сақлап йөртсін патиғаларым, имен болсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, қабыл болсын һәр бір теләгем. Сақлап йөртсен патиғаларым, имен болсын йөрер юлларым. Балам дейіп тибә йөрәгем, қабыл болсын һәр бір теләгем. Балам дейіп тибә йөрәгем, қабыл болсын һәр бір теләгем. Балам дейіп тибә йөрәгем, қабыл болсын һәр бір теләгем.